вакытлар булды бит инде, шул Нурмөхәммәт Хусаинов турында да. Бу аның җавабы да бу ишетә беләбез без. Это дурь беспросветная дип җавап янәсе. Ә шул конференциядә үткән нинди хәл? Бу бит страшный ни. Татар милләтенә йөзенә төкерделәр. Мыскылдады. Нидер. Гаманда гаманда сәбәбе бетеп итеп булмый менә йөрибез дигән кебек. Издевательство. Шул кадәр кеше, но 4 ел эшләгәннәр бит инде отчетка кадәр. 4 ел эчендә бу Нур Мухаммед Хусаиновны элеккеге букварь бар иде безнең Хрущев, менә мин шуның белән укыган идем. Хрущев рәсеме. Шуның рәсемен итеп, итеп безнең 4 ел эчендә бу татарның балаларының беренче класстан барып теге китапларына шул рәсем Нурмөхәммәтнең рәсеме йөзе төшеп китәргә тиеш иде. Бар халыкка безнең билгеле булырга тиеш иде ул кеше. Ә ул без нәрсә күрәбез монда? Какой черт анда билгеле? Монда танымыйлар. Танырга теләмиләр. Бу бик тә аяныч, бик тә ни кызганыч хәл дигән кебек. Бу милләтебезнең шундый ни ике йөзлелек бөтен ни аламак ниләрен, сыйфатларын күрсәтә торган ни булды конференция. Причем үзенең татар кулы белән татарны баса. Әйе, татар кулы белән. Шәп бит. Вообще оптимально. Татар шуларга риза булып, барысы да конференциядә алкышлап нитеп утырдылар. Бу шул алкышлау шуны күрсәтә. Шунда Яра, не, финансово-ревизионный комиссияның отчетын.